Esen эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Бәрәңге күпме тора помидор һәм кыярны нинди бәядән сатып алырга мөмкин? Безнең тешерү төркеме бу сорауларга җавап эзләде. Терлекләр тикшерелгән, урыннар белгиләнгән, шулда Корбан бәйрәменә әзерлек бара. Бәрәңге күпме тора помидор һәм кыярны нинди бәядән сатып алырга мөмкин? Бүген бу сорауларга җавапны безнең тешерү төркеме эзләде. Бәяләр арта бара. Хәзер бәрәңгенең 1 килограммы 100 сумга җитә. Эшмәкәрләр фаразлары буенча бу әле чик түгел. Шул ук вакытта башка яшелчәләр арзанайды. Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Бәрәңге чигендер һәм кишер хаклары үсүен дәвам итә. Әйтик, үзебездә җитештерелгән яшелчәләрнең 1 килограммы өчен кимендә 100 сум түләргә туры киләчәк. Шитилнеке өчен 150. Эшмәкәрләр сүзләренчә, бәягә дефицит йогынты ясый. Бәрәңге уңышы аз булды. Корнеплоды у нас пока дорожают, то есть это картофель, морковка, свекла. Так как чем меньше запасов остается на складе, тем выше цены. Пока 100 рублей у нас держится морковка, свекла. Ну, мне кажется, даже до 150 где-то дойдет к концу июля, потому что только свежий урожай. Димәк, үзебезнең бәрәңге запасы бетеп бара, булар барысы да продуктның ахыргы бәясен формалаштыра, бәяләр тибрәлешен сатып алучылар да сизә. Картошка, это да, это очень дорогая картошка. И в магазине, и на рынке картошка. Ну, все дорого, не скажу, что дешево. Не по карману, глазами только можно сходить, посмотреть и уйти домой. Бешеные цены. Это вообще не померно, не по нашим пенсиям. Это неправильно, потому что пенсию добавили, а тут же убавляют в виде цен. Аның каравы помидор һәм кыяр арзанайды. Сатучылар сүзләренчә, хәзер аларның сезоны башлана. Бу бәядә дә чагыла. Мисал өчен, узган айда иң кыйммәтле помидорлар 550 сум торган, июньдә 250-дән 300-гә кадәр. Кыярның килограммы 100-150 сум, җиләккә дә бәя үзгәрә. Погодные условия достались только Крыму. Крым, первоначально ягода приходила к нам 850 тысяч рублей за килограмм. Это было начало мая, середина мая. Сейчас Крым отошел, и так как и ягода закончилась, и пострадала там, видимо, неурожай с погодными явлениями. Хәзер җиләкне Волгоградтан һәм Краснодар якларынан алып киләләр. Җиләкнең килограммы 750 сумга төшәчәк. Эшмәкәрләр ышана, тенденция сакланачак. Якындагы айларда җиләк-җимешкә бәяләр төшә башлаячак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Терлекләр тикшерелгән, урыннар билгеләнгән, шулда Корбан бәйрәменә әзерлек бара. Мөселманнарның әһәмиятле бәйрәмнәренең берсе быел ул 6 июньгә туры килә. Хайваннарны корбанлыкка чалу урыны элеккегечә кала, элеккеге ит комбинаты территориясе. Бүген безнең тешерү төркеме анда булды һәм әзерлекнең ничек баруын карады. Анатолий Николаев Зей районы Уртапәнәшә авылыннан менә инде 15 ел ул чалга Корбан бәйрәменә килә, корбанлыкка хайваннар алып килә. Хәзер нәкъ менә алар өчен ир-ат туганнары белән урын әзерли. Инде 2 көннән сарыкларны китерәчәкләр. Быел 50 баш инде узган ел шаккына кимрәк булды безнең. Шул 40 тирәсе генә булды бугай. Быел 50 баш прививка ясалган, каннар алып ветврачлар аркылы справкалар бүтән документларны бүтән әйбербез дөрес. Корбанга чалучы хайван 1 яшькә җитәргә тышкы кимчелекләрсез тулысынча сәламәт булырга тиеш. Шуңа күрә ветеринарлар алдан ук вакцинация ясыйлар, куркыныч авырулар булу-булмавын тикшерү өчен кан алалар. Тукай районында эпизод эшләр январь аеннан башланды. Бүгенгесе көндә алар инде тәмам. Вакцинациялар эшләнде, каннар алынды, каннарның результатлары отрицательный. Ветеринарлар әйтүенчә, бруцеллез аеруча куркыныч, бу хайваннардан кешегә күчә торган йогышлы авыру. Тикшерү нәтиҗәләре күрсәткәнчә, Тукай районында эпидемиологик вазгыять чиста. Куркыныч авыруларга кан анализлары нәтиҗәсе тискәре. Корбан чалу майданчыгында катгый контроль булачак. Бүгенге көндә Тукай районында чалу белән бергәлектә үтә торган площадка, Корбан чалу площадкасы бүгенге көндә инде 99.9%-ка әзер. Бүген иртәгә анда эшләнәчәк дезинфекцион эшләр безнең тарафтан территориясендә һәм инде юлларында. Ветеринарларның терлекләр турындагы мәгълүматны тикшерү өчен барлык кирәкле җайланмалары да бар. Вакцинация, сәламәтлек һәм башка бик күп мәгълүматлар Татарстан һәм Россиянең бердәм базасына кертелә.
Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кон үзәгендә донор көненә багышланган традицион җәйге акция узды. Ул бөтен дөньяда 14 июньдә билгеләп үтелә. Акциядә 73 кеше катнашты. Бу студентлар, шәһәр предприятиеләре хезмәткәрләре. Алар белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Кон доноры булып 18 яшьтән өлкәнрәк теләсә кайсы кеше була ала. Моннан тыш ул 50 килограммнан артык авырлыкта булырга, хроник авырулары булмаска, спид үзәктә, туберкулезга каршы диспансерда һәм шәһәрнең башка дәвалау учреждениеләрендә исәптә тормаска тиеш. Я сдаю в первый раз кровь. Узнала об этой акции и решила участвовать в ней. Для меня это очень волнительно, но я настроена позитивно. Бу бүлмәдә донорлар плазма һәм тромбоцитлар тапшыралар. Әгәр кан кулдан алынса, бу компонентлар аппарат ысылу белән әзерләнә. Процедура 40 минутка кадәр дәвам итә. Аппарат сам берет определенное количество крови, прокручивает через себя, и необходимый компонент, например, плазму или тромбоциты, сливает в гемокон. Происходит все это в несколько циклов. Сергей Брюханов әтисе һәм бабасы традициясын дәвам итә. Алар да донорлар. Егет инде 60 тапкырдан артык кан тапшырган. Я думаю, по большей части это полезно только то, что каждый раз у тебя берут какие-то анализы, и если что-то пойдет не так, то, я думаю, это можно на ранней стадии обнаружить. Но я говорю, это как бы не столь важно, важно помогать людям, остальное это все второстепенно. Тромбоцитларны алдан әзерләмиләр, чөнки аларның саклану вакыты кыска. Медицина учреждениеләренә алар 5 көн дәвамында бирелә. Тулы канны һәм аның башка компонентларын ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә, 5-нче һәм 2-нче шәһәр хастаханәләренә җибәрәләр. Бүгенге көндә тискәре кан группалары аеруча кирәк. Бигрәк тә 1-нче һәм 2-нче төркемгә ихтыяҗ зур дип белгечләр. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Белорус ая киемнәре һәм төрек текстиле ярминкәсе тагын яр чаллыда. Барлык сезонга ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар ая киеме. Шулай ук мендәр, юрганнар, урын җир әйберләрен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Шоулар янәдән үзләрен Белорусидан сыйфатлы уңайлы ая киемнәре белән сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк. Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день. Тәкъдим ителгән бардык моделләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга ая киеме сайларга була. Биредә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор. У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла инде покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Уңайлы ая киемне һәм төрек текстилен яр чаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Набережные Челны, встречай! Выставка рептилий и насекомых с 4 июня по 1 июля в ТЦ «Арзан», цокольный этаж. Хамелеон, агама, эоблефар, пауки, скорпионы, скалопендры и многие другие.